Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына зур чирекле авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Рафикова Алсу Рәис кызын чакырып алабыз. Бүген 12 август көнне ул үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип язган безнең тапшыруга якын дусты Илмира. Мин бу тормышта бәхетле кешеләрнең берседер. Чөнки Хак Тәгалә миңа чын дуслык мөнәсәбәте татырга язган. Алсу дустым минем бик йомшак күңелле кеше. Яшь булуына карамастан, яраткан тормыш иптәше Рафик белән күркәм гаиләләрендә 4 татлы балалары Али, Мәдинә, Ислам һәм Әминәне тәрбияләп үстерәләр. Алсуым белән без дуслар гына дисәк тә аз булыр. Бер туган апа-сиңелләр шикелле бик якын кешеләр. Бер балалар бакчасы, аннары бер мәктәп. Техникумны тәмамлап, Алсу үзенең мәхәббәте Рафикка кияүгә чыкты. Без бу туйда булачак тормыш иптәшем белән шаһитлар булдык. 2004 елдан алып инде 17 ел узган. Без аз гына улыгайсак та, икебезнең дә тормышында үзгәрешләр очратсак та, барыбер дуслыгыбызны саклап калып, матур аралашып яшәп киләбез. Балачагыбыз безнең 21 гасыр балаларныкы сыман түгел иде. Кәрәзле телефоннар да, интернет та, аралашу шелтерләре дә юк иде бит. Безнең бөтен вакытыбыз урам уйнап йөреп, чаңгы чанада шуып, кар бәрештән уйнап, шалашлар тезеп, бер сүз белән әйткәндә рәхәтләнеп үсте. Бүген дә искә алып сөйләрлек, күрешкәч көлешеп хәтергә төшерерлек мизгелләр күп ул. Алсуым, син чын мәгънәсендә вакыт белән сыналган дус. Сиңа бөтен серләрем дә сыя. Мин беләм, ярдәм кирәк чакта мөрәҗәгать итсәм, киңәшең дә, вакытың да миңа табылачак. Синең гаиләң дә таң калырлык, күпләргә үрнәккә куярлык. Мин сезгә гел сыкланып карыйм, һәм бер үк күзләрем генә тимәсен иде дим. Алда да гаиләгезгә кайгы борчулар килмәсен, гел сезгә уңышлар юлдаш булсын. Әле генә нәни кызлар идек, китап, дәфтәр тартып йөридек. Каярада инде улыгаеп, дустым, синең белән өлгердек. Тору белән елмай, бул кояштай, нурлар чәчсин тирә-ягыңа. Синең җан җылысы якыннарыңны тартып торсын һәрчак яныңа. Күңел кояшыңның нурларын тигез өләш, бер үк кызганма. Үзеңә дә нурлар булып кайтыр, тик сабыр ит бераз, аз гына. Җан җылыңны тигез өләшеп тә, үзең салкынлыктан өшесәң, хыялларың сиңа канат куйсын, сөю белән тулсын күңел кәсәң. Хыяллардан җылы үрә белсин, алар ярдәм итәр авыр чакта. Тик күңелең генә суынмасын, бызланмасын синең бер вакытта. Алсу таңнар сөю бүләк итсен, кояш нуры бирсен җылылык, айның нуры сине серле итсен, йолдызлардан алсын яктылык. Шек тамчысы кебек сафлык ятсын, күңелеңнең һәрбер кылында. Ихлас булсын, шул вакытта бәхет булыр синең кулыңда. Кадерле Алсу, дустыгыз Илмира махсус күчтәнәч итеп җырда тапшырырга соралган. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле. Бүләк итеп сине тудырган, бәхет бит ул синдәй дуслар белән, атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле.
минем җылы кояшым. Шатлыктан һәм сөенечтән генә торсын синең бөтен тормышың. Торсын синең бөтен тормышың. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә.